Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба койбір темалар турында. Колдырырга ярамый сүтәргә Камстройсервис идарә итүче компаниясе шәһәрдәшләрдән ясалма балкон түбәләрен сүтүен таләп итә. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина сюжеты. Үз мәшгуль булып яшьләр генә түгел, өлкәннәр дә теркәлә. Шәһәрдәшебез Зоя Гаус пенсионерларны компьютерда эшләргә өйрәтә. Халык җырлары, биюләре, милли ризыклар. Чаллыда тарихта без эзлебез конкурсының зона этабы узды. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Шәһәрдәшләргә ясалма балкон түбәләрен сүтәргә кушалар. Камстройсервис идарә итү компаниясе 5-нче катта яшәүче фатир хуҗаларын судка биргән. Торакчылар ясалма түбәләр кеше сәламәтлегенә һәм тормышына куркыныч китерергә мөмкин дигән фикердә. Үткән елны 50-нче комплекста хатын-кыз өстенә боз төшеп шәһәрдәшебез зыян күргән иде. Теманы хәбәрчебез Мәрьям Файрушина дәвам итә. Татьяна Шакмакова 51-04 йортында 95 елдан бирле торабыз дип сөйли. Бирегә күчкәч балкон иске түбәсеннән гел су ага торган булган. 5 ел элек ремонт ясарга булганнар, моңа 200 меңнән артык акча тотканнар. Башкарылган эш юкка булган күрәсең. Суд карары буенча хәзер штраф түләргә һәм ясалма балкон түбәсен сүтәргә кирәк. Как бы балкон представляет опасность. А что он представляет, я не поняла. У нас дорога как бы далеко. Пешеходы не ходят. Это ладно, подъезда вон, другое дело, тут что у нас? И машины даже не ездят. Ну сейчас только попробуй разбери, вот. Вода будет течи, снег будет заходить, соседи, драка с соседями будет. Шәһәрдәшебезнең ремонт эшләрен хакимият органнары белән килештерү турында бернинди документы да юк. Мондый корылмалар законсыз салынган дип санала. Алар йорт проекты буенча каралмаганнар. Камстройсервис идарә итү компаниясе карамагындагы территорияда 400-гә якын ясалма түбә бар. Бу исемлеккә почмак подъездларында булган аркалар, җәяүле юллары, кибетләр һәм офислар өстендә урнашкан балконнар кергән. 5-нче катта торучы шәһәрдәшләребезгә күрсәтмәләр юллана. Билгеләнгән вакытка кадәр ясалма түбә сүтелмәсә, документлар судка тапшырылачак. В данный момент у нас передано 25 исковых требований на 25 собственников. Из них уже 12 есть положительное решение о сносе, и 13 еще на рассмотрении. В данный момент по решению суда уже снесены 6 балконов, козырьков, поэтому, значит, остальные, которые будут решение суда, тоже будут сноситься. Или же сами собственники снесут, или же принудительно. Ясалма түбәне саклап калып була, моның өчен аны законлаштырырга кирәк. Иң элек лицензиясе булган проектлар булдыра торган оешмаларга мөрәҗәгать итәргә. Документларны барлап, Чаллының ведомство ара комиссиясына тапшырырга кирәк. Мәрьям Файрушина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. 1 октябрда башланган көзгө чакырылыш кампаниясе дәвамында 94 шәһәрдәшебез хәрби хезмәткә җибәрелде. Чаллыдан барлыгы 348 кеше армия сафларына бастыр дип күздә тотыла. Аларның күбесе үткән язгы чакырылыштагы кебек хезмәтне Чаллыга шефлык күрсәтүче хәрби бүлекләрдә үтәчәк. Хочу отметить ставшую обычной нормой целенаправленный призыв нашей юношей подшефной части, такие как президентский полк, 14-я ракетная дивизия город Йошкар-Ола, 147-я автомобильная база Министерства обороны город Москва, ракетный корабль набережные Челны, школа водолазов на Черноморском флоте. Үз мәшгуль булып яшьләр генә түгел, пенсионерлар да теркәлә. Шәһәрдәшебез Зоя Гаус үз эшен ачып җибәрергә булган. Ул пенсионерларны компьютерда эшләргә өйрәтә. Шәһәрдәшебез Зоя Гаус 2015 елда пенсионерларны укыта башлый. Ул вакытта Зоя ханым пенсионерлар арасында компьютер ярышы буенча 5-нче бөтен Россия чемпионатында катнашып, 1-нче урынны яулый. Шуннан соң аны 3-нче буын университетында әлеге дисциплинаны укытырга чакыралар. Бер ай элек шәһәрдәшебез үз эшен башларга булган, үз мәшгуль буларак теркәлгән, элеккеге тулай торактан бүлмә сатып алган. Я приняла решение стать самозанятой и проводить вот такие вот занятия для пенсионеров, чтобы учить их пользоваться цифровыми услугами. Ноябрь башында Зоя Гаус Мәскәү фестивалендә булып кайтты. Аның төп темасы яшь һәм өлкән буын арасында мәгълүмати элемтә урнаштыру иде. Летит время очень быстро, да, и идет цифровизация. Сейчас появились digital natives, это цифровые аборигены, которые уже сидя на горшке с планшетами, смартфонами могут управляться, да. И мы
цифровые иммигранты, digital immigrants. То есть нам нужно обязательно учиться пользоваться сейчас всеми этими информационными технологиями. Бик теләп укырга киләләр ди Зоя Гаус. Өлкәннәр дәүләт хезмәтләреннән ничек файдаланырга, билетларга заказ бирергә, коммуналь түләүләр башкарырга һәм табибларга язылырга бик теләп өйрәнә. Моннан тыш пенсионерлар социаль челтәрләрне дә үзләштерә. Это очень интересно, но трудновато для возраста. Но правильно для людей старшего возраста. Надо именно, чтобы растолковали персонально. Возможность дополнительно индивидуально заниматься, мне это очень понравилось, потому что здесь как-то уже быстрее это вот, получается, понимание приходит, потому что уже непосредственно на своем компьютере, во-первых, все эти данные. Появляются в процессе обучения дополнительные вопросы, которые можно уже индивидуально выяснить. Алга таба Зоя Гаус күбрәк укучылар җыярга һәм классны киңәйтергә ниятли. Әмма төркемдә 7 кешедән дә артык булмаячак ди ул. Һәркемгә шәхси якын килү кирәк дип ассызыклый ханым. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Азатлык мәйданында яңа ел чыршысын урнаштыра башладылар. Хәзерге вакытта тылсымлы трамвай композициясенең бер элементын тәшкил итүче чыршыны ясыйлар. Ул арка рәвешендәге 18 метрлы конструкциядән гыйбарәт. Хәзер төзүчеләр яңа ел символының каркасын җыю белән мәшгуль. Тиздән шәһәрдә якты утлар белән балкыячак. Эшчеләр төрле төсле гирляндалар белән агач һәм биналарның фасадларын, яктырткыч баганаларын бизей башлады. Гомумән алганда шәһәрдә 7 километрга якын озынлыкта 500 ләп яңа ел гирляндасы урнаштырыла. Тарихта біз излебез, Чаллыда шулай дип исемләнгән конкурсның зона этабы узды. Ул Татарстанның архив эше буенча дәүләт комитеты башлангычы белән үткәрелә. Бәйгедә Яр-Чаллы, Минзәлә, Актаныш, Тукай, Зәй районнарыннан 5 гаилә катнашты. Чарада хәбәрчебез Эльфина Андрова да булып кайтты. Өстәлләр ризыктан сыгылып тора. Бәйге беренче этабында катнашучылар жюри әгъзаларына милли һәм гаилә ризыкларын тәкъдим итте. Икенче этап танышу. Катнашучылар әзерләп килгән иҗади номерлар белән чыгыш ясады һәм гаилә шәҗәрәләрен тәкъдим итте. Әзерләнгәннәр, тырышканнар онсы күренә. Дулкынланганнар да онсы да күренеп тора, әмма ләкин ихлас күңелдән бик тырышып, бик матур, минемчә миңа ошый. Мин инде үзем шәҗәрәгә бәйле кеше һәм инде шәҗәрәне тикшерә торган кеше, шуңа күрә миңа ул өлеше бик мөһим. Әмма ләкин анда шактый өлеше безнең мәсәлән оценочный листларның аның шактый өлеше ул концерт номерга да карый. Тарихны белгәннең киләчәге бар дигәннәр. Шуңа күрә безнең киләчәккә ышаныч атлар өчен әлбәттә шушы бәйрәмнең республика күләмендә киңәеп, гомумән милләт күләмендә бәйрәмгә әверелүен телим. Камаловлар гаиләсе Минзәлә районыннан килгән. Алар жюрига җыр, бию һәм музыка уен коралларында уйнау осталыгын күрсәтте. Татар халкының милли ризыкларын әзерләдек. Шулай ук үзебезнең гаилә символы булган тортны әзерләдек шәҗәрә белән. Бәйге шартлары буенча гаилә шәҗәрәләрен нәсел, ядкарлар һәм коллекцияләр турында мәгълүмат, шулай гаилә тормышы турында кызыклы фактлар булырга тиеш. Әтинең истәлеге һәм әнинең менә төрле тәҗиләр, тальяннар, курайлар аның коллекциясында бар, ишитекләр, безнең менә бөтен костюмнар бу әнинең шәхсән коллекциясыннан. Шуңа күрә менә бу коллекцияда күрсәтергә дип без бүген әзерләнеп килдек. Катнашучылар нинди генә шәҗәрәләр уйлап тапмаган. Кайберәүләр агач формасында ясаса, икенчеләр исә күгәрчен оясы булдырган. Зона турының җиңүчесе Минзәлә районыннан килгән Камаловлар гаиләсе булды. Жюри аларның эшен югары бәяләде. Камаловлар киләсе язда узачак конкурсның финалында катнашачак. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Данила Мастер. Закрытие сезона. Скидка на все памятники до 70% с 20 ноября по 3 декабря. 910211.